Көлү физик күнүгүлөр кебек сәламәтлеккә дә, йөрәккә дә бик файдалы. 5 минут көлү кан басымын түбәнәйтә, холестеринны киметә, кан әйләндеришен яхшырта. Сәламәтлекне ныгытыр өчен экраннар ягына чакырып калабыз. Һәммәгезне дә, кадерле тамашачылар, без башлыйбыз. Инде әлбәттә, юмористик шоуыбызның 2нче сезонын дәвам итер алдыннан, башлап җибәр алдыннан рәхмәтләребезне әйтәсебез килә. Шушы тапшыруны төшерергә ярдәм иткән Туган авылым ресторан комплексларына һәм Мунча ташы эстрада театрына зур рәхмәтләребез. Әйді бүгін бізде финал һәм бүгін біз 2нче сезонның интеккә иншәп юмористын кем икәнен тиздән беләчәкбез. Конкурсантлар әзер, ләкин инде аларны сәхнәгә чыгар алдыннан, әйдәгез әле хөрмәтле тамашачылар, безнең жюри әгъзалары белән якынрак танышып китик. Беренче жюри әгъзасы, әлбәттә, ул һәрвакытта да машинасында йөргәндә, артына арба урынына Пыш авылым чаналарын тагып йөри. Татарстанның халык артисты Рөстәм Закиров. Галяса Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры актеры, Татарстаннан казаган артисты Фәнис Җиһанша. Карим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театры актеры, Татарстаннан казаган артисты Зөлфия Валиева. Кем арбасына утырасың, шуның җырын җырлыйсың диләр. Мунча ташы арбасына утырсан, күңелләр һәр вакытта да күтәренке була. Безнең жюри рәисе, Мунча ташы театры эстрада театрының җитәкчесе, Татарстанның халык артисты Гамил Асхадулла. Финал, мин юморист, 2нче сезон һәм без башлыйбыз. Сәхнәгә чакырасы килә беренче конкурсантыбызны, Мамадыш егете Айнар Асатов каршылык. Салам, дуслар, хәерле кич. Беренче чиратта әлеге Мин юморист телепроектына шын күңелдән рәхмәтләремне әйтеп үтәсем килә. Мине күп кенә җирләрдә таный башладылар, хәтта өйдә. Күп кенә җирләргә чыгыш ясарга да чакыралар. Менә күптән түгел генә картлар йортында чыгыш ясарга туры килде. Һәм беләсезме, анда кагыйдәләрдән дә күбрәк нәрсә юк икән. Кергәндә үк тотындылар, малай. Молодой человек, без приличных заведений, у нас со своим нельзя, имеш. Нишлисең бит? Калдырдым инде. Бабамны ишек төбендә. Ярар. Менә сөйләгәндә дә әле бик ашыгып кына сөйләргә туры килде. Белмәстең бит инде кайсына күпме калгандыр анда. Шулай. Бер мәле ничектер күңелсез булып китте. Дәгән кайсыдыр килде дә миңа нинди дә булса баш киеме белән берәр кызыклы конкурс үткәрүемне сорады. Әйтәм, ярар. Ләкин менә үзем белән алган идем бары түбәтәй генә. Юк, мин үткәрдем инде. Үткәрә алганча. Никах. Беләсезме, барчасына да бик тә ошады. Азактан әле хәтта субсидия дә китерделәр. Ой, гөрләттек кенә, малай. Бала чагым бер дә җиңел түгел иде. Ә инде әтинең участковый икәнлеген исәпкә алсак, хәтта авыр да иде. Еш кына почмакта да торырга туры килә иде инде. 15 сутка. Ул анаңа каршы, ул показаниялар бирү дисеңме әйме? Үз анаңа каршы. Шулай, дуслар, тик менә ничек кенә булмасын. Әти кеше ул һәрчак үрнәк, шулаймы? Мин дәгән инде менә әтидән бер дә калышмаска тырышсам дагын әллә ни килеп чыга диеп әйтә алмыйм. Мәсәлән, әти агачтан әллә ниләр ясый белә. Ә мин юк. Әти өздереп баянда уйный, әйме? Ә мин юк. Әти гаиләдән китте, ә мин юк, дуслар. Менә шул. Бүтән әйтәсе килгән сүзем. Шул иде. Рәхмәт. Айнар Асатов, безнең беренче конкурсантыбыз. Инде барыгыз аңлыйсыз, беренче булу һәр вакытта да авыр, җиңел түгел. Һәм дә инде бу менә әле генә чыккан импровизация дип әйтсәң дә дөрес булыр минемчә. Жюри әгъзаларының фикерләрен беләсе килә. Фәнис әфәнде, ничек уйлыйсыз? Менә сезгә ничегрәк? Яисә чагыштырыр өчен тагын бер уенчы кирәкме? Яисә сразу менә бишлек куясызмы? Бер-ике сүз әйтеп алыгыз әле. Әлбәттә, мин беренче чыгыш ясаучыларны бик аңлыйм. Алар өчен үзем борчылам. Ул дулкынлану күрәсен безгә дә күчте монда. Мин шуңа күрә аның өчен үзем дулкынланып утырдым әле. Әйтер сүзем шул, миңа калса тынычланыр һәм әлбәттә инде ничектер шул теге көлке дулкынына кирип китәр дип уйлыйм әлеге җегетебезне. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Шулай ук фикерне беләсе килә Зөлфия ханым сездән. Айнарның йөзе кызык шундый. Ул бер сүз дәшмәсә дә, аңа караганда көләсе килә, нишләптер. Аның күрәсең табигатьтән шундый харизмасы көчлеме?
Шуңа күрә өйрәнеп сүзләре, сөйләгән монологы миңа әзрәк тоелды, бик каты өйрәнелеп куелган дип. Шул гына. Булай табигате искиткеч, кызык. Искиткеч шигырь шулай бит инде. Бик зур рәхмәт һәм дә шул ук фикерләрне беләсе килә Рөстәм әфәнде Закировтан. Мен дә бик кызыксынып тыңлап отырдым. Төрле карашлы темалар бар, юморлар үзенең карашы. Дөньяга бик Алла берсә киләчәктә зур өметләр багларга буламы җегеткә? Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Камил абый, сезнең дә фикерегез, инде Айнарны сез күптәннән күрәсез, шулай бит? Айнар инде без менә 6-нчы карый мен аны талантлы җегет, чынлап та менә Зөлфия әле беренче көнне генә сизданың харизма көчле. Ну, текес шут кенә слабый булды Айнарның, а так актер буларга ул яхшы, әйбәт юморист. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Инде Айнарга без уңышлар теләп калабыз. Сәхнәгә бердән-бер кыз балакайыбызны чакырасы килә. Шаллы яклардан килгән ул Йылдыз Гибадуллина. Сәлам дуслар, минем исемем Йылдыз һәм мин авылдан. Минем уйламча гомумән авылдагы иң бәхетле кеше ул шәһәрдә яши. Һәм менә безнең гаиләбездә без 3 кыз идек. Һәм нәрсәгәдер әни белән әти мине яратып бетермиделәр апаларга караганда. Ну моны аңлап була, чөнки беренче бала ул теләп алынган бала, көтеп алынган. Икенче бала өчен 250 мең акча бирәләр. Ә минем очракта әти аптекага барырга иренгән. Һәм менә бар күп кызларга әйтәләр инде, кызым син бер үк урыс егетенә кияүгә чыга күрмәделәр. Ә минем әби әйтә иде, "И кызым, сине бераз чуаш егете булса да алса әйбәт булыр иде" ди. Анасы әйтә, "Хәер бирергә кирәк" ди. Ну мин көн саен әбигә хәер бирә башладым. Моның ярдәме тиде. Мин кияүгә чыкмадым әлбәттә. Ләкин әбинең менә Актанышта 2 этажлы менә дигән коттеджы бар. Һәм менә авылда минем өчен бердән-бер юаныч ул минем дус кызым иде. Һәм безнең иң яраткан уен ул әлбәттә кашышлы. Һәм нәрсә әйтәсем килә? Илвина, әгәр дә син мине күрәсең икән, чык. Син җиңдең. Синең инде әти-әниләрең борчыла. Һәм менә Илвина югалды, без башка кыз белән йөри башладык та, ул миңа әйтә, "Әйдә киттек клубка, шәһәргә" ди. Мин бизәндем, киендем, җыендым. Шуннан соң гына аңладым, ул клуб анонимных алкоголиков икән. Мин әйтәм, "Илүсә, син мине кая алып килдең? Без бит хәтта эчмибез дә." Ул әйтә, "Йолдыз, тынычлан, без бу клубта булса да иң матур кызлар, тыныч кына утыр" ди. Яра, утырам, чират безгә җитте. Аннан соң Илүсә торып басты да, "Минем исемем Илүсә һәм мин алкоголик" ди. Мин гомумән үземнең дус кызым турында күп әйбер белмәгәнмен икән әле. Аннан соң сөйли башлады, ничек ул клуб артында Фәрит абый белән самогон эчә башлаган. Мин әйтәм, Илүсә, син вообще что ли? Ник соң син мине чакырмадың? Яра, Илүсә шунда калды. Аннан соң без бер көнне бер кыз белән лифтта барып ятабыз. Бер иностранец кирде дә, "How are you?" ди. Мин әйтәм, "Гафу итегез." Аннан соң Илүсәгә әйтәм, "Илүсә, әнә инде кешеләр әйтәләр, һава юк дип, тынычлан, җитте инде ул духиеңне сибеп йөрергә." Һәм без ул кыз белән нәрсәгәдер гел сугыша идек. Бер вакыт без сугыштык, Гарри Поттер кемнең егете була дигән өчен. Ул миңа әйтә, "Аллаһаморы" ди. Мин әйтәм, "Үзең лох." Аңлавыгызча, безнең егетләр белән дә, баш белән дә бераз проблемалар бар иде. Гомумән безнең авылда егетләргә караганда кызлар ныграк сугышалар. Күбрәк. Менә башка авылда ничек клубка җыйналар кызлар? Алар бизәнәләр, ясаналар, чәчләрен матурлыйлар. Ә бездә ничек? Розовая дубинка әзерләп куялар. Стразиклы кастет. Анда берсе вообще әтисенең дружба сибен муенына асып чыга. Һәм ул 3 кызның кушаматы шөгендер иде. Чөнки ул шөгендерне күргәч бернинди слабительный да кирәк түгел. Һәм модага кирип китәбез икән, инде менә бер көнне мин мода турында телепередача карап утырам. Анда менә модельләрнең башында картон, өсләрендә жыртык кием, битләренә пычрак сыланган. Шуннан соң гына мин аңладым, безнең авылдагы Фәрит абый ул алкаш булмаган. Ул законодатель моды булган икән. Ну аның фамилиясе да Юдашкин иде инде. Фәрит Галиәхметович Юдашкин име. Әйтәм, җирдә ул гел розовый фэшн дип язылган футболка киеп йөри иде. Гомумән күп яңалыкны мин Инстаграмнан яисә телевизордан күрәм. Менә барыгыз да күргәнсездер инде Конор белән Хабибның сугышканын. Менә бөтен кеше куйды инде, Хабибның фоткасын куйдылар да, гордимся дип язып куйдылар. Безнең авылда да шулай эшләделәр. Һәм иң мәзәге шунда иде, алар бу көнгә хәтлек Хабибны футболист дип уйлап йөргән иделәр.
Мен әйтәм, сіз нишлисез? Нинди футболист? Ул бит баянчы. Алайса, Кокорин белән Мамаев кемди? Менә алар теге безнең күршедә бар бит, ике егет, анда Турдайбекне гел табуретка белән кыйныйлар. Менә алар инде Кокорин белән Мамаев. Һәм шулай ук мен Гүзәл Уразова һәм Элвин Грейның конфликтына юлыктым. Янәсе җыр кемнекейме? Һәм иң мәзәге шунда, мин ул җырны рус телендә инде әллә ничә ел элек тыңлаган идем. Һәм менә үзем дә бер җыр язырга булдым, авторские права. Я встретил тебя, субханаллах, увидел тебя, альхамдулилля, ты будешь моей, иншааллах. Элвин белән Гүзәлне өшкерсен бүрек мулла. Һәм менә игътибар иткәнсездер, шундый кешеләр арттылар, үзләрен татар эстрадасында йолдыз дип йөриләр. Менә музыкаль каналны ачасың икән, ул миңа менә әбине гафитеге җирләгәндә бүтән туганнарның җыелганын хәтерләтә. Мин анда беркемне дә белмим. Алар кемдер анда өй бүлешә, кемдер җир бүлешә, кемгәдер алтын барс кирәк. Ленар яшен анда чиреп беткән Запорожец өчен сугышып йөри. Ярый әле җырлары, аларның клипларын күргәнегез бармы? Менә ничек 70нче елда Илһам Шакиров басып тора иде кайын төбендә. Хәзер шул ук җырчылар шул кайын төбендә сикереп йөриләр. Анда бер аерма да юк, анда кайын гына картайган. Шул дуслар, рәхмәт. Йылдыз, бик рәхмәт сиңа, бик зур рәхмәт. Йылдыз Гибадуллина. Рәсәм абый, сезнең фикерләр, сезнең менә ничек ошадымы сезгә гомумән Йылдыз? Мындайды телевизионда тапшыруда ошамый дип әйтеп булмый. Шулай да үземнең олыгая барганны чамаладым мен. Менә шу кызлар турында ничек итеп клубка чыгулары, ничек анда җегетләр белән ул җаннан да безнең авылда да шушындай бер кыз, шушы кызга ярып, Йылдызга ярып, үземнең юморны әйтәсе килә. Миннән бер 5-6 яшь олырак җегет инде ул. Элек бит җегетләр кызларны озатая. Хәзер ике кыз ди капка төбенә килеп сызгырып торды. Мала чыкмады дип менә шуны гына дәвам итеп әйтәсе килә. Кызлар өчен анда җегетләр сызгыра. Кызлар сайлыйлар. Уңышлар телим. Үзенең фикере бар шулай. Бик зур рәхмәт. Бу сызгыра торган кыз. Зөлфия ханым, сезгә ничек менә? Йылдыз умница. Кыю, шибәр, батыр. Мин аның урынында басып торсам, мин инде беләсезме, куркудан эшләп торган булыр идем. Шуның хәтле авыр юмор сөйләү сәхнәдән беләсезме? Йылдыз, син молодец. Мин сиңа сокланам, мин сиңа уңышлар телим. Чын Йылдыз. Чын Йылдыз. Бик зур рәхмәт. Инде менә тәҗрибәсе күп булган. Безнең Татарстаннан казанган артисты Фәнис Җихан Шага сүз бирик әле. Фәнис әфәнде. Ну ничек? Нәрсә ничек? Йылдыз ничек? Ничек булсын инде? Кызлар һәр вакытта гүзәл булалар. Әлбәттә инде менә Йылдыз кебек. Теле-телгә якмый, бернинди проблема күрмәдем, бернинди теге бәйләнерлек җире юк. Искиткеч субханалла үзе җырлагандагы кебек. Һәм иң мөһиме, Йылдызның менә тематикасы аның бүгенге көндә бара. Менә сәхнәгә чыкканда тыңлап утыручыларга нәкъ шушы безнең стена артында барган вакыйгаларны ишетү кызыграк. 20-30 ел элек булган ниләрне түгел Рөстәм сөйләгән. Менә хәзер яңалыклар кирәге. Һәм ул яңалыкларны шундый стайтырып бирде. Бөтенесен Коннорны да искә төшерде, Хәбибне дә. Шуңа күрә бөтенесен бер мулла шикерсә, тагы да әйбәт була. Йылдызга уңышлар гына телим. Әлбәттә мин синең яклы җиңүеңне теләп торачакмын. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Һәм дә безнең фикерләребез белән уртаклашыр өчен жюри рәисе Гамил Асхадуллага бирәсе килә микрофонны. Йылдыз инде менә ничә эштә карыйм мин аны менә карыйбыз. Чынлапта чын эстрада артисткасы прямо ничек дип әйтергә кирәк. Уларны үзе уйлап чыгарган әйберләр бит. Мәсәлән, Розовый дубинка турында беләсезме, без әле безнең яшьтәгеләр бәлки аңламастан, бит чынлапта тормыш алышында хәзер. Юморда үзенең төшендә işteliginde үзгәртә. Шуңа күрә хәзерге син Йылдыз, син хәзерге заман юмористкасы. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Йылдызга да уңышлар теләп калабыз. Сәхнәгә 3нче конкурсантыбызны чакырасыбыз килә. Балташ егете Ильяс Шаһиев каршы алыйк. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Isəmisiz, xeyirli gün. Min bit menə elə gecə bulub qışqırıqdan başlamaqçı. Gecə bulub qana qışqırıb başlamayın deyəmi?
Yok teге sahneye çıkışkına bu jigit ışkınıp gitti мәллә дип карап утыра күрмәгез, яме? Ышкынмадым мин, юк. Барсы да әйбәт. Бар тик моннан 20 ел элек балалар бакчасында йөргәндә бер дус малайыма сәхнәгә чыгып кәҗә булып мәкелләрмен дип сүз биргән идем. Шул сүземне генә үтәдем. Үтсән соң 20 ел үтсә ди. Кеше 30 елдан соң да, 40 елдан соң да, 20 елдан соң да үзенең сүзен үти. Менә миндә үтәде. Бәлә берәү. 2005 елда пенсия яшын арттырмыйм дигән иде дә 18-дә арттырып куйды бит. Ничава яшый? Yok alay izlep bilseler mine etmedim ya bu sözde. Нәрсә дисең Камил абый? Нәрсә кара күзлектәнме мин? Yok, кара күзлек ул булайгыра, не? Тек әшәтләр күбәйде. Әшәтләр күбәйде аннан соң кеше дә таный башлады бит. Кеше дә таный башлады. Менә хәзер теге йөри башладым да кеше чыннан да таный икән. Кеше белә икән. Ике кеше таныды. Бүген дә әйтәм, малай яктыгы соңга калып йөрмә диләр. Ярым финалдагы бу теге көлке мәзәгә мин ярар. Монда да килешә ул. Ләкин беләсезме, хәзер күз Estağfirullah bu нәрсә тагын? Мин булса белмәм дә кыры. Нәрсә бу? Ха күзетне кисәгә тыккан чагы нәрсә бу дип торыйм инде, яме. Нәрсә бу? Нәрсә бу? Нәрсә бу? Нәрсә бу? Бу бит не? Әбүзәр абзый бүләйкә гәйлүш бу миңа. Әбүзәр абзый. Вайт малай Әбүзәр абзый кеше ул, конечно. Әбүзәр абзый кеше. Безнең авылның бер хикмәтле ва маҗаралы кешесе инде ул Әбүзәр абзый. Менә аны име әйтеп бетергесез. Шушы гәйлүшне биреп җибәрде. Тирес чыгаручылар гәйлүше бу фирмада безнең. Буыннан буынга йөри. Әбүзәр абзыйга 2 гәйлүш чыгаручы, тирес чыгаручы гафу бүләк иткән. Миңа Әбүзәр абзый пенсиягә чыкканда бүләк итте. Ул пенсиягә 60 яшьтән чыкты. Аны Путин яратты. Менә ни шушы гәйлүшне миңа бүләк итте. Алып бар энем ди. Сәхнәнең кырына куерсың ди. Уңыш китергә тиеш ул ди. Әйбәт гәйлүш ди. Ни Рөстәм абый теге артык түсең юк име? Түсең юк. Менә каратып куям, Әбүзәр абзый әйтә, эшли ул ди. Эшли, ничек эшләгәнен белмим. Алай-булай бик каты көлә калса, Бәдрәфне уң якта диделәр, яме. Шул якка барып көлерсең. Менә эшләргә тиеш. Әлегә синең каршыда турып турсын. Ни, сүзем ни ярар? Әбүзәр абзыйдан инде башлаганмын икән, шул Әбүзәр абзый белән дәвам итим инде. Әбүзәр абзыйның беләсезме, үзеннән дә кызык маҗаралар ва хикмәтләр тарихы. Менә беләсезме, менә авылда һәрбер бала чакта бер генә мәртәбә булса да, агач башына эленмичә калмый инде ул. Агач башында эленеп кала да ярдәмгә кемнедер чакыра. Әллә шыраклар алмашы, әллә бәхет ялмышы, ләкин шушы агач башына һәр вакытта да беренче булып безнең Әбүзәр абзый килеп чыгадыр. Килеп чыгадыр иде, булай гына калмый ул. Бирәк кызык әңгәмә әйтә торган иде. Ни? Кем малай буласың син? Нәрсә дисең Әбүзәр абзый? Кем малай буласың дип шукра. Ни Габдурахманныкы мин Әбүзәр абзый, Габдурахманныкы. Ни Әнинең исеме ничек? Әни минем сыер савучы Кәлимә. Әбүзәр абзый. Кара әле не? Анаңда шукрак түгел бит синең малай. Шиттән китереп атмадылар микән дим мин? Анаңга да атаңга да шамагызы теге Кавказ ягына ашаганрак малай. Сиәлләйне карарак. Шиттән китергән нәрсә иде. Я, безнең авылнакы түгел син. Нишләп йөрдең анда агач башында? Малай гына менгән идем. Бер җимеш агачы дипме, агач теге юнлы кеше дипме, ак пакет булып чыкты. Юнлы кеше дигәне агачы җимеше өстәрәк булып чыкты Әбүзәр абзый. Ялай, булай бүтә йөрмә яме. Кирәге юк. Шулай иттереп ул һәр вакытта да агач төбенә утыра иде дә үзенә белгән бер җырны сузадыр. Ул телне ул үзенә аңлый торган иде. Гылдин, Үзбәк дип ахырдан кычкырып куя торган иде. Нишләп болай дип кычкыргандыр белмим. Ләкин авылдагылар сөйлиләр иде. Бик хикмәтле тарих бу. Бу сүзнең хикмәтен бары тик аның тормыш иптәше Камәри апа гына белә. Белмим, нишләп Камәри ападан сорамадылар икән? Шитенсенәбез диләр авылдашлар аннан сорарга. Кем белә, бәлки теге ятакта гына әйтә торган сер сүзләридер. Әбүзәр абзый теге бүген булдыра алмыйм Камәрия дигәнне. Үзбәк Камәрия, үзбәк генә дип җавап бирәдер. Бәлки бүген менә дәртем ташып тора инде Камәрия дигәнне. Үзбәк Камәрия, үзбәк дип бәлки шулайрак әйтә торгандыр. Белеп булмый бит аны иптәшләр. Ул һәр кешенең үз сүзе, теге сорауга да шитен синдерә иде. Аннан соң теге ялдыра да бит инде барбыр кешенең шәхси ише. Агачка килгәндә, үзенең тигәнәк сорауларын биреп, яраткан китабын алып килим мәдәм. Яраткан китабын алып килимме? Әйдә алып киләм. Аннары укырсың шунда. Бүген нигез нәрсә пешерәләр. Әйдә кайтып үзем ашап киләм дә сиңа да шунда бирәмен. Әйдә менеп карта уйнап утырабыз, карта уйныйм. Уйнаган, бер-ике малай белән менеп картада уйнаган юнсез. Әле төшергә уйламый. Ахырдан барбыр агач ботаклары белән сындырып тартып төшерә иде инде ул балаларны. Ярар, бусы бер хәл. Әле балык тотарга да ярата Әбүзәр абзый. Балык тотарга ярата конечно. Менә бер вакыт үзенең камырын алып, Камәри апаны якшәмбе көнне иртә белән ипи пешерергә дип куян камырын
тулы кәштүрүлне елгада бүрттіріп қайтқан жүнсіз. Бір балықта тұта алмаған. Ақырға қадар қамәрия апа ұрышыр деп әй отырған мүскін, әй отырған, бір балықта тұта алмайша қайтқан кішіні ауыл халқын іші қоршалайды. Мысқыл иткендер жүнсізге қушамат тоққынlar. Хайрияшы әбүзер болып қалды әбүзер абзай. Ништерге білмей қазір. Білесіз ме? Ауыланға бұл әмәлі үшін қазір күліп түгіл, хайлап қарайын сізге. Молодец! Міне бит. Алқышығалы. Бек зор рахмет, бек зор рахмет. Енді міне шын, міне ауыл егіті деп етесі келейін деймі? Тиншурин театр актері да болалы, Камал театр редактері болалады деп ойлаймын мен енді өзімше. Нешек ойлайсыз, Зульфия ханым? Нешек сізге Ильяс? Шахиевның шығышы. Нәрсе деп айтам екен, Ильяс. Бик матур, буы бар, шебер, тілі бар, татар шығып етсін. Актерлығы да бар бет нешек түріне жырлады. Ул тамашашыға қарамай, ул көзін ешірі, ул иденге сөйлей. Шон көре ішқына ихтибар, тамашашының да ихтибар ішқына. Шон көре мен йорты еткен сөйлеген сөздерін мен аңламадым. Нәрсе турында сөйлеген. Ну, тырышты енді, тырышты, молодец. Бары бір қол шабық, молодец. Әйтегіз, бек зор рахмет, бек зор рахмет. Шынан да бек бұлдыра тұрған егіт. Фәнис әфәнді. Мен қолсал бек интеллектуал әбүзер абай турында сөйледі. Мен әлі ондай интеллектуал шайруларны тағы бір перемотка білен қарарға керек. Әнешек міне кәже болып қышқырды міне шәп бетінде. Ол яқтан еме. Рүстем Закиров. No comments. No comments деп айтты бізге Рүстем абай. Енді жюри рәйісі Ғамил Асқадулла. Мен нәрсе айтайын енді, Ильяс шығыш жасады башқа нелерде бик матур. Чөнки ол филолог тәләнің тілі тек тұрмай язған ол өзінше шағыштырмақшы болды. Енді ол ілекке тұрмыштағы ауылда емі бар еді, қазір ауылда емі бітті. Бик ұзақ келе тұрған юмор болды бұл. Пішмақлары жоқ. Актер боларақ та ойнады, шынапта текіс слабырақ болды. Өзінше тырышты енді. Нешіккен айтса да, шушы финалға келіп жеткен екен. Ильяс, сен юморист. Бек зор рахмет, бек зор рахмет. Шынан да біздің конкурсантлар қысқа ғана арада енді шушы юморын ойлап шығардылар. Кімдір бәлкім бүгін генәдір шығарған шайбет. Енді Ильясқа біз соңғыштарына тілеп қалабыз, сәхнәгә шақырабыз ақырғы конкурсантымызды. Фаил Баязитов! Сәнәрі сөз ұслар! Өзің сен зәңгер, мен шай кеніп кіна шықтым. Достар, бүгін шындай шотлықлы, шындай шәп вақиға деп айтаймыз. Бүгін бітейді біздің финал. Айдақ сәл шушы вақиғаға алқыштап алайық әлі тағын бір қат. Білесіз мінер сол финал. Финал міне 3 күн бұй құяшта ятқан йогуртны ішу білен бір. Яйсайынды сен маладес, барысында балдырдың, шәп. Яйсайынды ұнатылмас көргіз. Біздің енді кәнішіне бүтін өзінде маладес боласы келе. Хам, мен енді сізні өзім білен таңыштыруын дауам етем. Мен өзімнің яратқан шүғілім, олда болса енді ауылда ял ету. Су құйынырға жүрулер, бүтін күзі қатыр етірғандыр, біле тұрғандыр әлі ол вақиғаны. 15 километрда көлге кейті, әзің енді малай тиіріліп, тузанға бата-бата бары, астан хам 5 минут бойы бақа көлінде шумасында 15 километр кері тиіріліп, тузанға батып кері қойтасың. Зато ял еттің, зато шәп, су кіріп қайттың айы. Хам енді екіншісі, ол енді балыққа үйріге яратам. Хам, қар бірдегізінде балыққа барға шындай персонажларына көргені бардыр. Мен ақылса, бір персонаж онды қар вақыттығы телефоннан сөйлеші бере тұрған. Yok енді матурым, не, yok, ішмейбіз, қызларда yok мұнда, yok. Хам, қар вақыт табыла шындай кіші. Альфред, әйда кеттік шәрге тігінде қызлар келді, тігесі сенеке басы менеке кетелі бар мұнан. Әйда дейм, Альфред, шындай кішілеріні көргеніңіз болса, алқышлап алыңыз әлі. Бекті яқшы, мен өзіммен алай ойламайм екен. Хам енді бар шындай түркішілер, мен аларына Рэмбо дей бертем. Çünkü аңа қарасаң аңнашылмай. Я ол суғышқа жиынғамы, я ол балыққа жиынғамы. Мына оның мұнда повязка, армиядан қойтқан киімдер, мұнда жилет, пішақ, әлерсе, бүтін нәрсесі бар. Әйді ең қызығы, ол кішіні біркімді балыққа шақырмады. Сен ертең машинаға шығып отырғанда ол жошында отырай балыққа деп. Балыққа барғашта ол балық тұтмай, шында яр бойында тәпәш өткен әбітіра өзінің пішаға білен. Өзім енді мен ғади ауыл ғайласынан қам енді мұна юмор яға мен әтейден келгендер деп ойлайым. Чүнкі енді бұл бір күні яқ айтып кірді де, олым қарады. Шылт, мәйтем әтей нешлеуің бұл. Мен қазірде председатель түгіл, мен преседатель дей. Мәйтем да, мәзәгірек кішесін кәнешіна.
Һәм инде әни дә минем ниндидер үзенчәлекле кеше. Чөнки инде менә ул һәрвакыт мәзәкне әйтә дә, аннан соң тагын шуны ук кабатлап куя. Уйлап торам да әйтәм. Ул мин әллә балык дип уйлыймы соң теге 2-3 секунд эчендә мәзәкне антырга. Ул әллә мине балык дип уйлыймы соң мәзәкне 2-3 секунд эчендә антырга. Шундай. Бабайны инде минем бөтен авыл плотник дип йөртә иде. Ну, плотта батып үлгән иде. Аса кызык история түгел, әйе. Һәм гомумән мин дә үзем бик тиз егет кеше булып киттем. Әтинең кассетасын тапкач дигәндә яшәп куйган җирдән. Ул ягы да бар. Хәзер үзем гомумән Казанда торам, авылга бик сирәк кенә кайтып йөрим. Мен әле күптән түгел кайтып килдем. Анда инде гомумән интернет начар, телефон да начар тота һәм туры килде миңа көне буе телевизор карап утырырга. Анда бары тик яңалыклар гына. Ул инде менә депутатлар әйтә. Менә прожиточный минимумга яшәп була диләр. Сез ышанасызмы шуңа? Прожиточный минимумга яшәп буламы? Була, әлбәттә була. Прожиточный минимумга яшәп була. Мен ышанам, депутатларга яшәп була бер көн. И то ансыз да кызың булмаса. Аннан соң инде икенче яңалык, автобуска бәяләр үсә диләр. Мин инде уйлап тордым да, ул киләчәктә бәлки булайрак табылыр теге Казанда басып торасың. Кеше центрга барып кайттым әле. Пересадкалар белән. О, мажор. Һәм инде миңа калса, ул заманда, менә шул заманга килеп җитсә, үзеңне кеше алдында зур кеше итеп күрсәтер өчен әллә квартиралар, киемнәр кирәк булмаячак. Син просто автобуста утырып йөргәндә күрсәң, о, кара инде бай мажор үсте бу дип карап алачаклар миңа калса. Һәм инде шундый яңалык, теге бөтен халыкны тетрәндергән яңалык дип әйтимме соң, ул да булса инде пенсия реформасы. Һәм әби белән сөйләшеп утырабыз, әйтәм, әби, сиңа менә әйтәм, кыен инде пенсиягә дә күп әзгәнә калган иде инде сиңа. Юк ди улым, мин ди киресенчә сөенәм ди, озаграк яшәячәкмен ди, әйтәм, ничек инде. Ну, мин бөтен пенсияны алып бетермичә әле үләргә җыймыйм ди. Шуңа күрә менә оптимистлык кирәк. Һәм инде гомумән менә шушыңа бәйләп нәрсә әйтәсем килә, Аллаһ Тәгалә кешегә үзе үти алмаслык сынаулар бирми. Һәм инде шуңа күрә мин дә монда үземне генә сынарга килгән идем. Алла берсә барса яхшы булыр әле. Бик зур рәхмәт. Менә шундый конкурсантларыбыз бездә. Ничә керсәм абый? Комментарий бармы инде хәзер? Әйтәгез әле, бер-ике сүз әйтеп алыйк әле, менә файл турында. Мин файл турында, аннан соң алдагы чыгыш ясаган җегет турында ул махсус чыккан микән киемнәрне менә карап, аннан соң кисәдә телефон белән чыгу кирәкме, телевизионный съемкаларда шуларга игътибар итсеннәр дип әйтәсе килә. Ничектер барбы сәхнәгә чыга бит инде кеше. Кисәдә менә телефон күренеп. Телефон кесәсендәме? Кисәдә ул ничектер барбы сәхнәдер инде. Шуңа күрә инде юморга килгәндә мин жакка торган әйбер күрмәдем. Шуңа күрә яшьләрне бәлки аңлап бетерә алмыйбыздыр. Шул гына минем. Гомумән сәхнәгә чыкканда телефонсыз чыксыннар кешеләр. Кисәдә телефон булга тиешту, сәхнә бу. Бик зур рәхмәт. Сәхнәдә инде телефон белән чыгарга кирәкми. Менә шундый бик дөрес шундый бер киңәш әйттерсәм әфәнде. Әйе. Фәнис әфәнде, Фәнис абый, сезнең фикерләр ничек? Телефон белән чыгарга ярыймы, сәхнәгә юкмы? Син баштан бирле мине бутыйсың да бутыйсың. Сәхнәгә телефон белән чыгарга ярамый. Чөнки минем үземнең ялгыш ынтылып чыгып китеп сәхнәдә концерт алып барганда телефон шалтырады. Шалтырый. Мин үзем калтырыйм. Аны сүндерәм дип басам. Алло дип кычкыралар, җитмәсә, громкий связьгә куйганмын. Алдымда гына кешеләр утыра. Әле ул җана. Кем иде? Әйтмим. Нишләп? Шуның белән мин бик каты ятлы калдым. Әйтәсе сүзләремне әйтә алмыйча, борчылудан кулымдагы дәфтәрләрем, кагазларым кыйлып бетте. Режиссер кычкырды, сүкте. Шуннан бирле минем сәхнәгә чыкканым юк. Жюридә гына утырам. Шулаймы ни? Менә жюри булып утырырга рәхәт. Шулай бит инде Фәнис әфәнде. Ничек безнең телефон белән утырам. Менә бит телефон монда. Яхшы, Зөлфия ханым. Инде телефон турында сөйләшеп тормыйбыз дип уйлыйм инде мин. Сөйләшмибез, телефон турында сөйләшмибез. Файл турында сөйләшик. Фаил әзер артист. Кыяфәте, төсе, үзенә ышанышы бик зур дип күрдем мин. Башында бик ни иде, шундый үзенә ышанып чыкканы, бик каты итеп, аннары әз генә сүрелде энергиясе. Ансы ул үзе дә сизгәндер инде, Белмим инде, бәлки без монда шулай бик каты куркыныч утырабыздыр карап, кем белгән. Өмет бар.
Алкышлык, молодец, уңышлар Бек телим. зур рахмат, бек зур рахмат. Енді біздің тәжірибелі жюри рәисіне сөз берейік. Жюри рәисі Гамил Асхадулла. Ну мен сөзді башқысы келе жігітлерін yoqlab, қызларын yoqlab, çünkü мына şu қысқа арадағына шолт қына иттеріп, яқшы текст ойлап шығарып болмай. Алар бірінші күндерін şu қады күлдірділер, көзден яшьләр шықты. Шуңа күрә юмор кисәк кенә чыга торган әйбер түгел. Мен уйлыйм, алар менә ашык-пошык кына эшләп куйдылар, менә бу монологларын. Актер буларак менә карагач файлны карап утырдым. Әле беренче көннәр андый уем юк иде. Чынлап та аның сөйләү осталыгы яхшырак. Уста сөйли тексты булса, жыгала күлдерә торган текст булса, чынлап та Зөлфия ханым әйтүчлек готовый артист һәм юморист. Бек зур рахмат, текстан керек, шулай бит. Бек зур рахмат, енді біздің бірінші ілішіміз шуның белән тәмамланды, һәм біз көшәбез икенче ілішкә. Икенче іліш ул безнең сорау-җавап рубрикасы дип атала. Һәм сәхнәгә без барлык конкурсантларны чакырасыбыз килә. Рәхим итегез, егетләр, кызлар. Йылдыз Гибадуллина, Айнар Расатов, Илья Шахиев, Фаил Баязитов. Егетләр, кызлар, инде безнең бик җиңелчә генә, сез инде бу әйберне беләсез, шулай бит. Безнең жюри әгъзалары сорау бирә. Инде конкурсантлар җавап бирергә тиеш, матур әйттереп, тиз генә вакыт арасында уйланып, ничектер менә фикерләп, иң кызыклы җавап биргән кеше молодец була. Аңлашылды, шулай бит. Егетләр, кызлар, сездән матур, яхшы, көлкеле, мәзәкле җавап, ә сездән, кадерле жюри рәисләре, сорау. Кем беренче башлый? Юрганга карап аягыңны суз диләр. Ә кайсы чиракта аякка карап юрганны сузарга була? Ойлыйбыз. Менә бит. Сразу аяк сузудан башлады. Татар халык мәкале. Йылдыз Гибадуллина. Тагын бер тапкыр. Алаттым инде башын. Юрганга карап аягыңны суз ди татар халык мәкале. Ә кайсы чиракта аякка карап юрганны сузарга була? Аяк сузыла башлагач. Кызык. Әйбәт. Бармы тагын берәрегезнең җавабы, егетләр? Юрганга карап аягыңны суз диләр. Ә кайсы чиракта аякка карап юрганны сузалар? Менә зарплата килгән көнне монсы да була. Айнар Расатов, бик зур рәхмәт. Фаил да җавап бирә. Юрганыңа карап аягыңны суз ди татар халкы. Ә кайсы чиракта аякка карап юрганны сузалар? Йокларга ятыр алдыннан аягыңны җумыш ятасың икән, монда чакка кына сузасың инде, конца сузмыйсың. Менә шундый фикер булды безнең. Бөтенесе дә инде тормыштан алынган хәлләр, минемчә. Гигиенага бәйләнде бу. Кайбер вакытта була бит шундый кыска юрганнар. Киләсе сорауны безгә Гамил абый бирә. Рәхмәт сезгә. Жігітлер, қызлар, арттан қалақ сүйек турында тағы бір қолығыз үсіп шықса, аның білән нәрсә эшли алыр дейік. Нәрсә эшли алыр идегіз екен. Кабатлагычы Гамил абый. Арттан қалақ сүйек турында тағын бір қолығыз үсіп шықса, аның білән нәрсә эшләр идегіз. Әбүзәр абыйдан сорарга кирәк. Әбүзәр абый бөтен нәрсәне белә. Так, яхшы. Асығыз. Арттан қалақ сүйек турында тағы бір қолығыз үсіп шықса, аның білән эшләр идегіз. Әле генә Әбүзәр абыйга шалтыраттым. Кисеп атарга кирәк диде. Илья Шахиев. Бармы тагын? Тагын? Арттан қалақ сүйек турында тағы бір қолығыз үсіп шықса, аның білән эшләр идегіз. Мәгънәсез җавап. Аптырый карап торам. Кызык булды сорауыгыз. Монысына җавабым юк. Котлы булсын туйларыгыз. Дип кенә кушыласы килә. Фаил. Арттан қалақ сүйек турында қолығыз үсіп шықса, аның білән эшләр идегіз. Шул калак сөяге кычытканда кошырга менә дигән була. Бик зур рәхмәт. Айнар, син дә бармы җавап? Арттан қалақ сүйек турында тағы бір қолығыз үсіп шықса, аның білән эшләр идегіз. Бәрәңгене 3 тапкыр тидерәк җыердым малай. Менә бит. Шиләген тотып торгаймы? Мен уйлыйм, булдымы? Так. Кемнең бар тагын? Ә үзегезнең бармы җавабыгыз шуннан да, Гамил абый? Ну мен ойлап торам, артны кашырга җайлы булыр. Менә бит кичеккә туры килгән. Дәвам итеп. Сүз кемнән бирәсе килә менә сорау? Бармы сораулар?
Мына Кокорин белән Мамаев турында сүз булды. Шушы юмористларга әйтәсе килә, менә бу сез моны безнең Россия футболының юморы дип карыйсызмы, или бу серьезный футболистлар дип карыйсызмы? Менә бит футбол, Алла монда кара әле. Икесе дә теге сугышырга чыккан кебек. Рөстәм абый кабатлагычы. Кокорин белән Мамаев. Мамаев белән Кокоринны безнең бөтен Россия каналларына күрсәттеләр. Моны сез Россия футболчыларының юмор ягыннан карыйсызмы, или чын футболистлар итеп? Рәсәйдә чын футболистлар гомумән бармыны ел? Менә бит. Бар икесе утыра. Әйе. Рөстәм әфәнде, кабатлагычы футболистларыбыз турында сорауыгызны. Кокорин белән Мамаевны бөтен Россия каналларынан күрсәттеләр. Сез аларны чын футболист итеп кабул итәсезме, или юморист буларак? Гомумән Россия футбол җыелма командасы ул инде. Гомумән юмористлар. Рәхмәт. Шаган җаваплар. Ильяс. Кокорин белән Мамаевны бөтен Россия каналларына күрсәттеләр. Сез аларны юморист буларак кабул итәсезме, или чын футболист буларак кабул итәсезме? Абый, бер нәрсә дә уйламыйм. Бәлә үзе генә йөрми, шуңа алар икәү. Рәхмәт. Очрашкан ди ике дус. Кокорин белән Кокорин белән Мамаевны бөтен Россия каналларынан күрсәттеләр. Сез аларны юморист буларак кабул итәсезме, или чын футболист буларак? Минемчә бу бик тә танылган юмористлардыр. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Инде әгәр тагын берәр сорауыгыз булса, Зөлфия ханым, әйдәгез әле, безнең конкурсантларга бер моторны сорау көтеп калабыз сездән. Актуаль, бик актуаль. Күз алдыгызга китерегез. Иртән торуга сезнең башыгыз пләшләнеп калган нишләр идегез? О, әйбәт сорау бу. Менә аны Рөстәм абый әйтсә бик әйбәт булыр икән. Көтмәгәндә кинәт. Әйдә, беренче безнең Айнар. Иртән торуга синең башың пләшләнеп калган нишләр идең? Шампуньны чыгарып атырыйм сразу. Иртән торуга синең башың пләшләнеп калган нишләр идең? Япа, хатыныма күзгә булыр иде менә бу. Ял, менә бит. Рәхмәт, Йылдыз. Йылдыз, иртән торуга чәчең юк, башың пләш нишләр идең? Алла сакласын. Йоклар идем. Чәч юарга кирәк түгел бит. Вакыт күп. Менә бит. Әйе, бер 5-10 минутка Ильяс Шаһиев. Иртән торуга башың пләшләнеп калган нишләр идең? Мин гоша кутсәң дияр иде. Иртән торуга башыңда чәчең юк, нишләр идең? Рөстәм абыйга звонить итәм, киңәш сорарым. Чигәрәк. Рөстәм абыйның бар әле ана бар. Барса әйе. Бик зур рәхмәт. Бармы тагын җавапларыгыз, юкмы? Булдымы? Бик шәп, миңа ошады сорауларыгыз. Инде киләсе сорауны Рөстәм Закиров бирә. Сорауны безнең шушы мин юморист тапшыруына катнашучылар бу турыда сүзне кузгатты. Гүзәл Уразов белән Илгән Грей арасында бик кызу бәхәс бара. Әгәр дә инде сез һәрберегездә популярлашып китсәгез, татар эстрадасында иң беренче кем белән якалашырыгыз дигән сорау мине. Менә бит шундый фикер. Рөстәм абый, сез үзегез кем белән булыр иде? Дигән сорауны аннан соң бирерсез. Айнар инде әзер. Татар эстрадасында бүген Гүзәл Уразов белән Илгән Грей арасында кызу бәхәс бара. Сез инде әгәр дә популярлашсагыз, иң беренче кем белән якалашырыгыз дигән сорау. Данир Сабиров. Аның кылыклары ул бит чиста плагиат, беләсезме? Әйбәт. Ильяс чыкты. Бүген инде популяр җырчылар Илгән Грей һәм Гүзәл Уразов арасында кызу бәхәсләр бара. Сез инде популярлашсагыз, иң беренче кем белән якалашырыгыз? Миңа барбер ябышкан ки әсхәткә ябышам. Уйламыйм да, әсхәт. Әсхәт бер шатыр. Шулай бит инде. Бик зур рәхмәт. Фаил Баязитов. Бүген инде татар эстрадасының популяр җырчылары Гүзәл Уразов белән Илгән Грей арасында кызу бәхәс бара. Сез популярлашсагыз, иң беренче кем белән якалашырыгыз? Миңа инде койсасы да ярый, главный теге Сергей Лазарев янына якында килмим инде мин. Әйбәт, Йылдыз җавап бирә. Бүген инде татар эстрадасының популяр җырчылары Гүзәл Уразов белән Илгән Грей арасында кызу бәхәс бара. Сез популярлашсагыз, кем белән иң беренче якалашырыгыз? Мин һәрбер кеше белән якалашыр идем, чөнки мин ул Йылдыз. Рәхмәт. Менә бит. Әйбәт җавап. Киләсе сорауны жюри рәисе Гамил Әсхәдулла бирә. Җегетләр, кызлар, кешесез утрауда калсагыз, телефонсыз нишләр идегез? Утрауда үзегез генә телефон юк. Бүген көндә инде яшьләр гомумән кеше телефонсыз яши алмый, шулай бит инде. Интернет та юк. Телефон да юк. Бәлкем хат язып, белмим, күгәрченнәр дә юктыр.
İlyas Шахиев. Кішісіз ұтырауда телефонсызда қалсағыз нешлер едіңіз? Қара Камил абай тушның иштер идем икән мине. Менә бит ек шалтыратып булмый бит Баязит абайга шабет. Айнара Сатов. Кішісіз ұтырауда телефонсызда қалсағыз нешлер едіңіз? Мин монда озак тормас идем, Камил абый. Biz менә карагыз гына. Менә бу җилкәннәрне бер теге җил тарафына берсәң, кайтып җитәсең. Шуны. Бик зур рәхмәт. Йылдыз Гибадуллина. Кішісіз ұтырауда телефонсызда қалсағыз нешлер едіңіз? Мин андагы халыкны татарчага өйрәтер идем. Чөнки мин юморист тапшыруда татар телен үстерүдә бик мөһим роль уйный. Ай, молодец. Менә бит. Ай, Йылдызның нинди җавабы булды. Бик зур рәхмәт. Киләсе сорау Зөлфия Валиевадан. Түбәтәй генә киеп татар булып буламы? Менә бит тагын бер сорау туды. Зөлфия ханымнан. Түбәтәй киеп кенә татар булып буламы, Фаил? Ну, тәхрәт кенә алып мөселман булып буламсың? Түбәтәй киеп кенә татар булып буламы? Зато Зөләйләдә җырлап кына йолдыз булып була. Шәп менә бит, ә? Түбәтәй киеп кенә татар булып буламы? Шуқынып кына урыс булып буламысың менә? Бик зур рәхмәт безнең конкурсантларга. Әйдәгез әле алкышлап алыйк беренчедән. Алкышлар безнең конкурсантларга, уенчыларыбызга бик зур рәхмәт. Инде булдырдыгыз, бик матур җаваплар булды. Инде тагын менә 2 өлеш, 2 тур үткәннән соң, 2 этап үткәннән соң безнең тагын бер сораубыз булачак. Һәм ул сорау безнең жюри рәисе Гамил Әсхадулладан яңгырар. Гамил абай. Әйтәле миңа зинһар. Менә бу конкурстан нишләп именно син җиңәргә тиеш? Һәм менә бу приз 30 мең белән нишләр идең? Мин нигә җиңәргә тиеш? Чөнки инде миңа беренче чиратта менә акча кирәк. Акча алу белән дә инде беренче чиратта мин костюмның арендасына түләрем. Һәм инде бу әйдәле ашап карарга ибрәнсә, чөнки инде туйдырды ул тавык шулпасы. Ну, ролтон инде. Onlar sonra инде ютаза кайтып китәр инде 30 мең белән мин анда теге рәхәтләнеп машина алырым, квартир алырым. 30 меңгә анда яшәп була, анда рәхәтләнеп яшәп була. Әле 50 мең акчам булса, син анда ни глава итеп тә куярга мөмкиннәр. Шуңа күрә шанслар бик зур ютазда. Һәм инде бөтен өмет сездә генә инде менә үзегез уйлап карагыз. Бер кешегә 30 мең биреп кенә целый бер районның бюджетын күпмегә арттырырга мөмкинлегегез бар. Кая ул ютазы миндә бар анда яшәргә? Ильяс, сиңа да шулык сорау. Нишләп менә син калырга тиешеңче булыр? Һәм 30 мең белән нишләр идең? Миңа Камил абый, үзәр абзыйга галош арендасын түләргә кирәк. Аннан соң безнең авылдашларның кулларына шып-шын 30 меңне тотып караганнары юк. Аны да алып кайтып күрсәтәсем килә. Авыл халкы бит ул ничек? Алуын ала, бирүен бирмей. Менә күрсәтеп чыгачакмын. Һәрберсе тигез бүлсеннәр. Үземә кирәк түгел. Мен гади кеше. Робинзон Крузо. Ай, Робин Гуд кебек булды бу. Әйе. Кемгә сорау, Айнаргамы? Әйләбе. Әйе. Айнар дустым, сиңа да шул сорау. Нишләп менә син җиңәргә тиеш бу конкурста? Һәм 30 меңне нишләтер идең? Так. Айнар исеме борынгы грек теленнән җиңүче дип тәрҗемә ителә. Ә борынгы фарсы теленнән кайтырга кирәк, акча юк дигәнне дә аңлата әле ул бер источникларга карасаң. Шулай. Ә инде икенче яктан, дуслар, пластик хирургия бу көннәрдә бик кыйбатланып китте. 30 мең не помешает. Рәхмәт. Бер үк колагыңа тия күрмәйнәр. Килешеп тора колагың синең фишка. Үзәлебез Йылдыз. Нишләп менә бүгенге конкурста именно син җиңәргә тиеш? Һәм 30 мең сиңа кирәкме ул? Бу конкурста мин җиңәргә тиеш, чөнки мин монда иң матур кеше конкурсантлар арасында. Чөнки мин кыз кеше. Һәм мин монда бердән-бер кыз. Минем исемем дә Йылдыз, мин юморист. Әйем. Һәм менә минем авылда да кушаматым Македонский иде. Чөнки мин Макдональдста ярата идем, дөресен әйткәндә, монда бер бәйле әйбер дә юк. Һәм минем өйгә кайтырга таксига акчам юк. Мин шуңа җигәргә тиеш. Бик зур рәхмәт безнең егетләребезгә, кызларыбызга, бердән-бер кызыбызга инде чыннан. Егетләр, кызлар, рәхмәт әйтәгез әле. Без төшик, әйе. Жюри әгъзаларына киңәшләшер өчен инде сүз вакыт бирәсебез килә. Инде алар безгә тиздән кем финалда җиңүче икәнен әйтерләр һәм без белербез. Мин юморист шоу тапшыруы 2нче сезон. Дәвам итәбез. Инде жюри әгъзалары киңәшләшкәннән соң сүзне тапшырасы килә жюри рәисе Гамил Әсхадуллага. Гамил абый. Хөрмәтле дуслар, менә
проектіміздің соңғы күні деп айтегенде бұл сезонда менің де тілек бар, мына біздің жюри ағзалары да өздерінің фикірлерін айтып шықсалар, әйбат бұл еді. Халқымыздың яратқан жыршысы Рүстем Закиров, айдагыз әлі. Рүстем Закиров. Бек зор рахмет. Сөз берген үшін мына шы соңғы юмор ярышы түгел, енді мына соңғы этабына шақырған үшін Камилов сізге бек зор рахмет. Шушы яш юмористтар белән таныштырганнар өчен. Енді һәрбер кешенең юмораның үзенчә була. Бір кешенең юморын икенче кеше аңламаска да мөмкин. Енді кайбер үзегезнең юморларын мин үзем шәхсән аңламаганмын икән, гафу итәрсез дип гафу итеп калам. Һәрберегездә өметле, озак еллар менә шу өлкәдә гөлүп, күлдереп, безнең бигрәк тә татар халкын тәрбияләүдә зур эш башкарсагыз дигән теләктә каласы килә. Зур уңышлар сезгә. Һәрберегездә булдыра аласыз, булдырырга тиеш тә һәм сезнең һәрберегездә өметле. Рәхмәт сезгә. Бек зур рәхмәт. Зөлфия ханым. Мин юморист тапшыруы минем өчен хәзер инде бу бик якын. Без дуслаштык, туганлаштык дип әйтсәм дә дөрес булыр. Чөнки беренче проектта да катнаштым мин шушы тапшыру белән. Мин бу тапшыруны оештыручы кешеләргә рәхмәт әйтәсем килә. Мин аларга тагын да уңышлар телим. Бу тапшыру бетәргә тиеш түгел. Бу тапшыру тагын да үсәргә тиеш. Яңа үрләргә менергә тиеш һәм бу тапшыруга ярдәм итеп, бөтен ярдәм иткән кешеләргә рәхмәт әйтәсем килә. Алга таба уңышлар һәм 3-нче, 4-нче, 5-нче һәм 100-нче проектларны көтеп калабыз. Амин, амин. Инде без сезне жюри әгъзалары уртасында, арасында күрергә көтеп калабыз. Шулай бит, Фәнис әфәнде. Әлбәттә, үз кимчелекләреннән генә көлә алган, шундый оста көлә алган милләт кенә биек була аладыр дип уйлыйм. Бүгенге сорауларда да шуның кайберләрендә әлеге көлкегә карата булган фикерләрне ишетергә туры килде. Миңа калса, безнең милләттә мондый тапшырулар бик кирәк. Һәм инде мин 100-нче генә түгел, 200-нче, 300-нче тапшыруда да шушы жюрида утырга язсын дигән теләктә калу. Алла берсә, шулай бит инде. Камил абый, инде төпләп бөтен Мен чакырасы килә башта үзебезнең конкурсантларны сәхнәгә. Сезнең алкышлар астында. Әйдәгез әле. Әйдәгез. Награк чабыгыз кулыгызны дуслар. Йылдыз Гибадуллина, Айнар Рассатов, Фаил Баязитов, Ильяс Шаһиев. Менә алар. Беренчедән, бәлки шундый көн җитәр. Менә шушы проект чынапта оягына басып, чынап безнең халыкка хезмәт итә башласа, сез беренчеләр. Сез финалистлар менә бу 2нче сезонда. Һәм мин жюри әгъзасы буларак, рәис буларак әйтәм, быелгы сезон күпкә әйбәтрәк, күпкә татарчарак, күпкә көлкүрәк, күпкә остроумный фикерләр чыкты, матур гына әйтеп әйтәс килә барыгызга зур рәхмәт. Инде финалга җитмәгән җегетләребезгә дә, алар тоже шулай бик талантлы җегетләр, кызлар. Менә әйтәсе килә, бик нык көчле көрәштә менә шушы 4 финалист арасында безнең жюри әгъзалары һәм моңа кадәр жюридә булып киткән безнең сәнгать әһелләре яңа әйтеп калдырдылар. Һәм ул прогноз дөрес булды. Менә 4-гезнең арагызда финалга чыкты. Җиңде. Финалда җиңде. Йылдыз Гибадуллина. Алкышлар! Йылдыз Гибадуллина. Шыннапта безнең җиңүче. Шыннапта Йылдыз, син бу менә Йылдыз Гибадуллина. Мин менә тыңлап утырдым, сезнең менә нишләп син калырга тиеш җиңүче һәм 30 меңнән нишләтергез дип. Мин көткән идем бер җавап сездән. Акчага кадәр. Менә безнең татар юморында биеклеккә менсен иде, мәгънәлерәк булсын иде. Акча икенче чиратка карарга тиеш иде. Ну, аны акчасы да начар түгел. Шонкыра Йылдыз, син бу титулны чынлап та теге яулап алдың, көрәшеп алдың. Син булдырасың. Син юморист. Безнең җиңүче Йылдыз Гибадуллина! Һәм без аны шын күңелдән котлыйбыз. Йылдыз, бик зур рәхмәт. Син юморист. Тапшыруның 2нче сезонның җиңүчесе һәм сиңа без бүләк итәбез шундый 30 меңлек сертификат! Йылдыз,
Син шыннан да менә әйттем бит, мин монда ин матур, ин шибәр һәм бердән бер кыз, шуңа күрә бу сертификат синеке. Егетләр, сез дә котлый аласыз Йылдызны, әйтегез әле бер менә, вот это бергәләп, без бит команда, шулай бит. Бик зур рәхмәт. Инде безнең шуның белән мин юморист 2нче сезон тапшыруы тәмам. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Исән сау булыгыз һәм дә киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока! Бүгенге көндә менә шушындай телевизион тапшырулар аша яңа йолдызлар барлыкка кире ала бирсә, һәм инде бардык шушы катнашучыларга, шушы тапшыруда булучы егетләргә, кызларга уңышлар телибез. Киләсе очрашуларга кадәр бик зур рәхмәт. Миңа бу проект бик ошады. Безнең бик көчле юмористлар барлыкка килә икән. Шунысы бик шатландыра. Син дә килеп кара әле, бәлки синең килеп чыгар.